Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көншығыш хабарлары, студияда Лилия Селимжанова, бүгінгі программада. Урсалы янындағы юл бойында шөпшәр контейнерлары тулып ташқан білгішлер фикірі, юл харакаты иминлігі хызметкерлері һәм экологлар уртақ рейдқа шықты. Концерт «Иге келем» жиңі күніне санулы күннер қола, фронт бригадысы ветеранларына құтлай. Зейде уйнағыз гармоннар, Мәскәу артистлары халықны шәһәр юбилейі білі құтлады, хәм топшуруның яңа шығарылышын түшірді, премьераны қошан көтерге. Юл харакаты иминлігі хызметкерлері әлмәтте юл бойы паласасының шөплі болуын ашықлаған. Білгішлер тулып ташыған шөп контейнерларын Урсала микрорайондағы юл бойында тапқан. Мұндай проблема білен күрешінші қолып барыла. Әлмәт мүслим юлында шөп контейнерлары қойылған мәйданшық орнашқан. Халық оннан бик еш файдаланам. Ижат түркімі келген 30 минут ішінде ғана да бірге бірнеше машина келіп, күн көріш қалдықлары салынған қоплар қалдырып кетті. Контейнерлар шығырым тулғаш, енешеде шөп үйімлері барлыққа келе башлайым. Соңырақ жел күн көріш қалдықларын юл бойы паласасы территориясы бойлап тарата. 35 на почве. Да. Шулық вақытта бұл жерлер соқ зонысы санала. Хамул тәртіпте болдырға тиеш. Территорияларны санитар-эпидемиологик стартыны тәкмін ету шаралары барышында юл харакаты иминлігі хызметкерлері экология министрлігі инспекторлары білен бірлікте түрлі районларға шыға. Мы работаем по согласованному министерствам. Біз Татарстан экология һәм табиғи байлықлар министрлығы белән келештірілген график бойынша эшлибез. Бұл график негізінде республиканың түрлі төбәкләренә шығабыз. Бүгін бізде график бойынша Әлмәт районы. По разным районам. Сегодня у нас по графику Әлмейский район. Тикшерүдән соң белгечләр фото һәм видеоматериаллар белән хилафлыкны теркәп, акт төзеді. Ветеран парадқа келе олмай екен, демек парад өзі оның янына келешек. Фронт бригадысы Бейік Отан соғышы ветеранларын құтлай. Тантанлы шығышлар жеңу күні алдынан башланды. Жеңушілер буының хүрметләуінші көза. Маргарита Апраксина нацист елбасарларының бірәншінде партизанларыны көз алдында өтірулерін, онары Псков өлкесіндегі концлагерға ләгуін есіне түшірі. Кішкене Ритаға ол уақытта бары 11 яш бола. Ветеранларына концерт күлі құтлау традициясына 2020-де пандемия елінде негіз салынды. Фронт бригадысы жырлары һәм биюләре бірінші ширатта оларға бағышланы, әмі бейрәмге тирайық күршілерді жила. Урамға шыға олмағаннар тамашаны балконнан қорияла. Әлмәт районында хәзір 3 концлагер тұтқыны яшы. Сталинград, Ленинград и Берлин, Харьков, Брест, Крым, Смоленск. Маргарита Апраксинаның күршісінде Ольга Макарова яшейм. 10 яшында ол концлагерға әлігі. Тұрмыштағы ең яқты хатерелерінің бірсі озатлық мезгілі. 43-й елының сентябрінде Рославль концлагерін қызыл армейшілер озат еді. Любовь Каздоваға соғыс жетілікенірек яшына тұры келем. 1942-й елда ол интендант училищесінен соң Сталинград фронтына кете. Онда ол башта Харби прокуратура қоршындағы секретар бола. Соңырақ кейім салып, хам пайок бөлігі мүдірі болып қызмет еді. Ол полкташлары білен Берлинға қадар үк барып жеткен. И бойцу надо не пограничи, от Катюши передай привет. Қазіргі вақытта Әлмәт районында 972 Бүйік Ватан соғышы ветераны яши, 21-і соғышта қатнашушылар һәм инвалидлар. Бүйік жеңу күні алдынан Баулының көп фатырлы йұртлар алды территориясында «Ишек алды» білен жырлайбыз бүтін Россия акциясы ұзды. Әлігі шара 27-ші микрорайонда башланды. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах. Бүйік Ватан соғышы жырларында яратып башқарылған халық көңіліне кіріп қалған жырлар. Бұларының барысында бірнеше күн дауамында мәдениет йорт артистлары жерлі халыққа яңғыратышақ. Жеңу бейрәмі алдынан «Ишек алды» білән жырлайбыз акциясы ел сайын ұздырыла. «Ишек алдында» мұңлы жырлар іштілу білән халық концерт қарырға жиылды. Біргәләп артистларға қушылып жырлады. Қайбіреулер әйіп бригады шығышын терезеден күзетті. Фәния Кәреева жеңу күнін һәр ел сайын дулқынланып қаршы алам, көңілләрім тулады. Бүгінгі концертіні қарап, өткенлеріне соғыс қырларында қатнашқан әтелерін искә түшіре ол. Шушындай бізге концерт ұйыстырған үшін бейрәм алдынан біз бик шатпыз, көңілдер көтеріліп кетті. Даже жылышылар келіп кетті искә түшіріп. Әтейім соғыста болған, биятарда соғыста болған. Олар енді көптен мәрхүмдер.
Ну, оларды иск алып, мне бүгін бик матур концерт, рахмет яусыз. Ишык алдында яңғыраған жырлар бейрем кейфі тудырып, Бүйік Ватан соғышы елларында солдатларыны рухландыру үшін узған концертларыны қадырлады. Айгүл Хүсәйінова, Артем Артемьев, Көньяк, Күншығыш хабарлары. Әлмәтте жиңү көненә багышланган бәйрәм чаралары афишасы билгеле. Программа иртәнге 7-дә башланып, кичке 10-да Ленин мәйданында бәйрәм салюты белән тәмамланачак. Әлмәтлеләр һәм шәһәр кунакларын иртәнге 10-дан кичке 10-га кадәр Ленин мәйданында тантаналы парад, концерт, 1 минут тынлык Бөтенроссия акциясе көтә. Шунда ук республиканың атказанган артисты Фирдус Тимаев, Казан кунаклары кавер төркеме чыгыш ясаячак. Сәгать 10-дан кичке 5-гә кадәр драма театры каршындагы мәйданда җиңүле май программасы көтелә. Солдат җыры фестивале, пионерлар ойышмасы экспозициясы, изләнү отрядлары күргәзмәсе узачак. Мастер-класслар һәм фотозоналарда ойыштырыла. Шулай ук һөнәрчеләр күргәзмәсе сатып алу, гастрономия ярминкәсендә күреп кайтырга мөмкин булачак. Сәгать 3-тә Нефтче мәдәният сарае янында үлемсез полк Бөтенроссия акциясе башлана. Тулырак афиша бизнес сайтта урнаштырылган, аның белән танышу өчен экраннарда күргән QR-кодны төшереп алырга кирәк. Әлмәттә 9-нчы май бәйрәменә әзерлек дәвам итә. Нефтче мәдәният сарае янындагы мәйданда җиңү парадының репетицияләре бара. 7-нче майда сәгать 11-дән алып кичке 5-гә кадәр генераль репетиция сәбәпле Заслонов урамыннан алып Радичка кадәр Ленин урамына керү юллары ябыла. 8-нче майда да сәгать 1-дән 4-гә кадәр машина йөртүчеләргә Җәлилдән алып Радичка кадәр Ленин урамын урап үтәргә туры киләчәк. Шул ук вакытта җәмәгать транспорттан Фәхреддин, Шевченко һәм Заслонов урамнары буенча хәрәкәт итәчәк. Тантаналы чаралар барышында 9-нче майда Ленин урамы Төзүчеләр проспектынан алып Чехов урамына кадәр, шулай ук Радищевтан алып Җәлгә кадәр Тимирязев урамы сәгать 6-дан төнге 11-гә кадәр ябылып торачак. Җәмәгать транспорты Фәхреддин, Шевченко урамнары һәм Төзүчеләр проспекты буенча йөриячәк. Леногорск шәһәренең үзәк мәйданында Россия гаскәрләренә ярдәм йөзеннән автоюрыш уздым. Катнашучылар арасында афган компаниясе ветераннары, элеккеге хәрбиләр һәм шәһәрнең битараф булмаган кешеләре бар иде. За наших, за Россию, вперед! Үзәк мәйданда инде һәркемгә таныш символика. Z һәм V хәрефле машиналар тезелгән. Алар Украинада уза торган хәрби операцияны билгели. Шул рәвешле җирле халык хәрби бурычларын үтәүчеләргә теләктәшлек һәм хуплау белдерә. Илшат Сафин автоюрышка 72-нче елга раритетлы ГАЗ-69 автомобиле белән чыккан. Ул афган компаниясендә катнашучы һәм мондый чараны читләп уза алмадым ди. Минрази Ахмәтов Ирак көнчыгышта шик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән. Автоюрыш һәм мондый акцияләр халык арасында патриотик хисләр күтәргә сәләтле, ә аларны әлбәттә күтәргә кирәк дип саный ул. Автоузышта катнашучылар сүзләренчә, тарих бу катлаулы вакытта Россия хәрбиләренә ярдәм итүче һәр кемне хәтердә калдырачак. Алар бу автоюрыш соңгысы түгел һәм якындагы җиңүле май аенда тагын кабатланыр дип ышана. 2244 сум өчен 6 ел төрмәм. Бүгелмәдә яшәүче бер ханым нәкъ менә шул рәвешле ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Полициягә мөрәҗәгать иткән зыян күрүче сүзләренчә, аның телефонына банк картасыннан акча күчерү турында СМС хәбәрләр килә башлаган. Акча янчыгына күз салсам, хатын-кыз картасының булмавын ачыклыйм. Хукук сакчылары югалган картадан түләү узган кибетләрне билгеләп, бераз вакыт узгач бер гаиләне тоткарлый. Тикшерүче белән әңгәмә барышында шикләнүче хатын-кыз тормыш иптәшенең чит карта табуын сөйләп бирә. Аның белән ул кибетләрдән таба сатып алам. Картага блок куелгач аны ыргытам. Хукук сакчылары әлеге факт буенча җинаять эше кузгаткан. 7-нче майда иртәнге 9-дан 12-гә кадәр әлмәтләр 2-нче шималны агач үсентеләренә алыштыра ала. Агачны бергәләп коткарыйк район экология департаментының еллык акциясе. Шимбә көнне әлмәт экологлары Әминев урамы 9А йортында батарейларга, полиэтилен шәләргә яки макулатурага алмашка 1000 үсенте бирергә әзер. 10 кг 2-нче шимал өчен җиләк җимеш үсентеләре алмагач, карлыган яки кура җиләге алырга мөмкин булачак. 5 кг-га пихтам, кедр яки каштан тәкъдим итәләр. Зәйне юбилея белән котларга Мәскәү артистлары килде. 2 көн дәвамында уйнагыз гармоннар алып баручылары җирле иҗат коллективлары белән чыгыш ясады. Тапшыруның яңа чыгарылышы кашан чыгасың, Адилә Бурханова белә. –
Зей сәхнәсінде Мәскеу артистлары 1 май Йос һәм хезмәт бәйрәме кешендә күпләр үз иткән уйнағыз гармоннар тапшыру алып баручылары Анастасия һәм Захар Заволокиннар җитәкчелегендәге Чистушка ансамбле чыгыш ясады. Зейнең 370 еллык уңаеннан район хакимияте тарафыннан чакырылган кунаклар 2 көн дәвамында уйнағыз гармоннарның чираттагы тапшыруын төшерделәр. Республика шәһәр районнары Россия төбәкләреннән 100-дән артык иҗат коллективлары 1 канал тапшыруына төште. Монда чакырдылар, чөнки 2 тапкыр уже катнашам игра гармония бәйгесендә. Бу 1 тапкыр декабрьдә Новосибирскага барып төшкән идем. Бу юлы уже чакырдылар монда. Районыбызның 20-дән артык ансамбль кичке концертта Заволокиннар белән бер сәхнәдә чыгыш ясады. Алар арасында Аксар авылының Тау чишмәсе иҗат коллективы да бар. Анастасия һәм Захар Заволокиннарга район башлыгы Разыф Кәримовта рәхмәт сүзләрен җиткерде. Башкала кунакларына рәхмәт хаты белән кунакчы үзе җирлегенең бүләкләрен тапшырды. Еще раз аплодисменты на память благодарственные письма коллективу. Заволокиннар концерты зәйлеләр өчен бәйрәм кичендә зур бүләк булды. Олысы кешесе илһамланып, Мәскәү йолдызлары чыгышын карады. Уйнагыз гармоннарның зәй җирлегендә төшерелгән тапшыруы 1 каналдан 8 май көнне 7 сәгать 45 минутта тәкъдим ителәчәк. Адиля Бурханова, Александр Тимофеев, Дөнья көнчыгыш хәбәрләре. Мең еллык тарихны сәгать ярымга сыйдырганнар, Бөек Болгарның гаҗәеп тарихын сәхнәләштерүчеләр һәм артистлар алдында әнә шундый бурыч куелган. Театрлаштырылган концертта тамашачыларга 10-дән артык композиция тәкъдим ителде. Артистлар чыгышы югары рухта башланды. Бөек Болгардың искиткеч тарихы концерт та спектакльдә түгел, ә музыкаль театраль тамаша. Идел буе Болгарының тарихи чырлары турында дистәләрчә номер белән сөйләделәр. Рәссамнар сәнгать чараларында кызганмаганнар. Биюләр, пантомима, анимация барсы да бар. Төбәк тарихындагы иң мөһим вакыйгаларның берсе. Башкаланы Болгардан Казанга күчерүдән дә искиткеч тамаша ясаганнар. Бұрынғы текстларын адаптациялау үшін Қазан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты Геннадий Макаров җавап бирә. Тамашачылар белән аралашу актерлар уены белән генә чикләнмәде. Кунакчылык турында бәйет астында тамашачыларны шәк-шәк белән сыйладылар. Ансамбль репертуары халык иҗаты кебек сана бетергесез, ә әлегә рәссамнар булачак концертлар өчен яңа программа салуга кереште. Тогы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим, исән-сау булыгыз.